Әй, Рахман вә Рахим, Рахим шәфкатьле вә мәрхәмәтле булган Раббыбыз. Әй, күбрек я Кәрим, я Хәлим булган рәхмәтле вә мәрхәмәтле Раббыбыз. Я Гафур, я Гаффар булган Аллаһумма Раббыбыз. Аллаһумма сиңа мөрәҗәгать итеп, Аллаһумма сиңа гына гыйбадәт кылабыз. Я Раббым, шушы укыган Кәлам шәрифләреңне, Аллаһумма шулай ук әйткән салават шәрифләребезне, сәламнәребезне, Аллаһумма әйткән тәһлилләребезне, я Раббым. Аллаһумма укыган шушы Мәүлид шәриф касидәсене, я Раббым, үзеңнең, Аллаһумма, лотфың, кәрамың белән, я Раббым, кабул итеп, Аллаһумма, Тиешле дәрәҗәдә Аллаһымма әҗер-савапларын иңдереп, я Раббым, бездән риза булсаң иде. Аллаһымма шушы гамәл-гыйбадәтләребезнең һәммәсендә риза булсаң иде. Я Раббым, бөтен максатыбыз, барча максатыбыз, я Раббым, синең ризалыгыңны эстәвебез. Һәр даим, һәр даим, һәр вакытта синең ризалыгыңны эстибез, синең ризалыгың өчен омтылабыз, я Раббым. Аллаһымма Раббана ошбу укыган кәлам шәрифләрдән, салават шәрифләрдән, шулай ук касидәләрдән, Тәһлилләрдән, тәсбихлардан хасил булган әҗер-савапларын, йа Раббым, шушы Расулыбыз Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең рух шәрифләренә, аның сәхабәләренә, аның әһле бәйтенә, аның табигыйннәренә вә әтбагыт табигыйннәренә, шулай ук, йа Раббым, аны сөеп, аның исемен ишетеп, аның мәүлиден тыңларга, Аның касидәләрен тыңларга, анарга салават әйткән вакытта, сәламнәр әйткән вакытта, мин дә шунда кушылыйм әле, мин дә шулай йөрәгемә бер нур алыйм әле, калебемә бер нур алыйм әле дип, ерактан, якыннан шушында җыелган барлык шушында сиңа догага кул күтәреп мөрәҗәгать иткән һәммәбезгә дә ирештер, я Раббым. Аллаһумма Раббана, шулай ук Шушында догага кул күтәреп, Аллаһымма сиңа догага кул күтәреп мөрәҗәгать иткән һәрберебездән өмет итүче әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз, йөрәкпарә балаларыбыз, туган-тумача, дус-ишләребезнең рухларына җиткереп, аларның рухларын шат кыл. Аллаһымма Раббәнә бүген арабыздан вафат булып киткән Зәйтүнә Гыйбадулла кызы, Аллаһымма Раббәнә аның рухларына җиткереп, аның да рухларын шат кыл. Аллаһымма шушы мәчет мәдрәсәләрен төзүгә олы өлеш керткән Фарук хәзрәт Фаяз улы белән Аллаһумма Раббәнә тырышып, шулай ук монда бүгенге көндә утыра алмый торган кардәшләребез, арабызда булмаган шушында мәчет картлары, мәчет абыстайлары, остазларыбыз вафат булып киткән һәрберсенең рухларына җиткереп Аллаһумма һәрберсенең Аллаһумма үзең беләсең, үзең күреп торасың, һәрберсенең рухларына җиткереп, аларның рухларын шат кыл. Аллаһумма Раббәнә шулай ук мәүлидкә килер идем дә, Ләкин мәүлидкә килә алмыйча калган кардәшләребезгә дә, я Раббым, шушы нурны җиткереп, аларның да күңелләрен нурландыр. Аллаһумма Раббәнә, я Раббым, син суларны ташны ваттырып, су, таш арасыннан су чыгаручы. Аллаһумма Раббәнә, каткан күңелләрне йомшартып, я Раббым, шуларга нур иңдерүче. Аллаһумма Раббәнә, шул күңелләрне йомшартып, шул күңелләрне кысып, Аллаһумма күзләрдән яшьләр чыгаручы синсең, я Раббым. Аллаһумма Раббәнә, күңелләребезне һәрдаим йомшак тот. Аллаһумма һәрдаим таваззуклы, түбәнчелекле булуыбызны насыйп ит. Аллаһумма иблис ләгънәтуллаһи галәйһидә булган тәкәбберлекне, я Раббым, бездә бетереп, Аллаһумма нәфсани шушы тәкәбберлекне бетереп, я Раббым, раббани таваззуклыкны, я Раббым, рухани таваззуклыкны, раббаниятеңне танырлык, тәүхидеңне танырлык дәрәҗәдәге, я Раббым, синең хакыйкый бер колларың булуыбызны насыйп ит. Я Раббым, ил көннәребезгә тынычлык иңдер. Аллаһумма сугыш афәтләреннән сакла. Аллаһумма бүгенге көндә мөэмин мөселманнар өстендә канлы сугышлар бара, я Раббым, аларның өсләреннән бу авыр сынауларны алып, я Раббым, аларга да бер иркенлек, җиңеллек бир. Аллаһумма Раббана дөньяның төрле-төрле почмакларында синең хакыйкый булган колларың, изге булган, салих булган колларың, я Раббым, шушы ләгънәтуллаһи иблис тарафыннан оештырылган Төрле-төрле авыл, авыр мәсхәрәләр, зөлемлекләрдән авыр хәсрәт кичерәләр, я Раббым, аларга Аллаһымма җиңеллек бир, иркенлек бир. Аллаһымма бергәләшеп, бергәләп кушылып шушылай, я Раббым, Мәүлид шәриф көннәрендә, Пәйгамбәребез саллаллаһу туган вакытларында, алай гына да түгел, ел әйләнәсендә, һәр көн, һәр сулышыбызда, һәр мизгелебездә, я Раббым, сине Аллаһымма зикер кылып, Сине Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи салаватлар әйтеп, Аллаһымма һәрдаим синең тугры колларың булып, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи сөннәте сәниясенә, сөннәт шәрифәсенә ияргән хакыйкый Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи өммәтеннән булган мөэмин мөселманнар булып калуыбызны насыйп ит. Я Раббым, ризык малларыбызны Аллаһымма киметмә, бәрәкәтле кыл. Я Раббым, бүгенге көндәге биргән ризыкларны Аллаһымма беләбез, син бирүче. Аллаһымма Раббәнә, ризыкларның үзләренә түгел, я Раббым, син шушы ризыкларны бирүче буларак сиңа шөкрана кылабыз, я Раббым. Аллаһымма Раббәнә, үзебезне дә, балаларыбызны да ач калдырма, я Раббым. Аллаһымма ачлык галәмәтләреннән сакла. Ризык бал бәрәкәтләрен киңәйтеп, я Раббым, ризык бал бәрәкәтләреннән аерма. Аллаһымма Раббана, күңелләребезгә иман, ислам, мәгърифәт нурлары сал. Я Раббым, күңелләребез бик тә катыланды, я Раббым. Аллаһымма Раббана, Я Раббым, борынгылар сине зикер иткәндә күзләреннән чытырдап яшьләр чыга торган булса, бүгенге көндә яшьләрне чыгара алмыйбыз, я Раббым. Аллаһымма күңелләре хуштан яза торган булсалар, ах диеп, я Раббым, Аллаһ сүзен ишетүгә хушларыннан яза торган булсалар, без Аллаһ сүзеннән дә, я Раббым, шуның кадәр күңелләребез катыланды, ах дип тә әйтә алырлык дәрәҗәдә түгелбез, я Раббым, күңелләребезне йомшат. Аллаһым Раббәнә, сиңа хакыйкый булган коллар булуыбызны насыйп ит. Аллаһым Раббәнә, исемеңне ишетү белән, я Раббым, шушы мөбарәк исемнәреңә табигый булып, я Раббым, шуңа Аллаһыма таянып, синең үзеңә, я Раббым, һәрдаим табынучылардан, һәрдаим гыйбадәт кылучылардан булуыбызны насыйп ит. Аллаһымма шушы көннәрдә Кайберләребезнең, я Раббым, төрле-төрле сынаулары бар. Кемнеңдер, я Аллаһымма Раббана, авырулар, хасталар белән сынауларыбыз бар. Аларның авыруларын китәреп, я Раббым, аларның авыруларын алып, Аллаһымма шифа бир. Ликулли даин даваин дип әйтә Пәйгамбәрем саллаллаһу алейһи вәсәлләм, һәрбер авыруның үзенең дәвасы бар. Бу дөньяда авыруның дәвасы булмаган авыру юк. Шуны син белгертәсең, бер генә бер авыру бар, ул да булса үлем хасталыгы, аның гына дәвасы юк, аның гына шифасы юк, дип Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи әйтә, Я Раббым, булган авыруларыбызны алып, Аллаһымма шифаларын бир. Тагын да, Я Раббым, сәламәтлек белән, Я Раббым, сиңа зикер тәсбих кылып, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә салават шәрифләр Я Раббым, җиткереп, гыйлемнәр өйрәнеп, шул гыйлемнәр белән гамәлләр кылырлык дәрәҗәдәге булган бер колларың булуыбызны насыйп ит, Я Раббым. Аллаһымма Раббана, кайберләребезнең Аллаһымма гаиләдәге мәшәкатьләре, проблемалары бар. Я Раббым, аларга да гаилә бәрәкәте иңдер. Аллаһымма кайберләребезгә, Я Раббым, балаларыбыз белән сыныйсың, Я Раббым. Шушы балаларны да тәүфиклы, һидаятлы кыл, сау-сәламәт кыл, ризыклы, бәрәкәтле кыл, Аллаһымма Раббана. Я Раббым, кайберләребезне төрле Аллаһымма вазифалар белән сыныйсың. Кайберләребезне Аллаһымма төрле дәрәҗәләр белән сыныйсың. Аллаһумма иннәкә туиззу ман таша ва тузиллу ман таша ва тарзуку ман таша бигайри хисаб дип үзең мөрәҗәгать итәсең безгә Коръәни Кәримеңдә. Теләгән кешене, я Раббым, син әйтәсең, гыйззәтләндерәм, теләгән кешене зилләтләндерәм, ягъни югары күтәрәм, ягъни аска төшерәм, аяк астына төшереп таптыйм дип әйтәсең, я Раббым. Аллаһумма Раббана Мухаммадур Расулуллаһ валлазина мәгаху Пәйгамбәр Расулуллаһ синең илчең, анарга ияргән аның өммәте, әзилләтун галәл муъминин, мөмин мөселманнарга зилләтле, түбәнчелекле, гыйззәтун галәл кафирин, кафирларга гыйззәтле, тәкәбберле, алар кафирлар алдында алар гыйззәтле булып торалар. Аллаһымма, син шушыны безгә мөрәҗәгать итеп әйтәсең, я Раббым, безне дә мөэмин мөселманнарга бер-беребезгә карата түбәнчелекле булып, тәваззуклы булып, Аллаһымма, я Раббым, һәр гыйбадәтебездә дә хошугы белән, Аллаһымма, һәр гыйбадәтебездә дә ихласлы белән, Аллаһымма, синең гыйбадәтле габидләреңнән, синең гыйбадатлы, я Раббым, гыйбадәт кылучыларыңнан булуыбызны насыйп ит. Аллаһымма, гомерләребезне озын кылсаң, хәерле гомерләрдән кыл, я Раббым. Гомерләре озын булып, Шушы гомерләре Аллаһ Тәгалә юлында үтүчеләргә нинди шатлык, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм мөрәҗәгать итә. Аллаһым Раббәнә, әгәр дә гомерләребез беткән булса, ризыкларыбыз беткән булса, соңгы сулышларыбызда Лә илаһә иллаллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ сүзләре белән үтеп китеп, шайтанның вәсвәсәсенә бирелмичә, шайтанның коткысына бирелмичә бу дөньядан Лә илаһә иллаллаһ, Мухаммад Расулуллаһ Сүзләре кәлимә тайибә белән үтеп китүебезне насыйп ит. Аллаһумма Раббана, я Раббым, мәхшәрдә, гарасатта, я Раббым, мизанда, Аллаһумма Раббана, безнең гөнаһларыбызны җиңел кылып, Аллаһумма әҗер савапларыбызны авыр кыл, я Раббым. Гөнаһларыбызны әз күрсәтеп, әҗер савапларыбызны күп күрсәт, я Раббым. Аллаһумма Раббана, сират күперләрен кичкән вакытларыбызда да, я Раббым, Яшен тизлеге белән үтеп китәргә насыйп ит. Аллаһумма Раббана җәннәтел әгъләгә кереп, Аллаһумма җәннәтнең иң югары дәрәҗәләренә кереп, Мухаммад саллаллаһу мәҗлестәше булып, аның мөбарәк кулыннан Кәүсәр чишмәсеннән, я Раббым, шушы Кәүсәр суларын эчәргә насыйп ит. Аллаһумма Раббана, аның белән мәҗлестәш булып, синең йөзеңне, дидарыңны күрергә Аллаһумма Раббана насыйп ит. Раббана бу дөньядан. Ки бу дөньяда яшәгәндә һәммәбезгә дә синең сөекле тугры колларың булып яшәп, бу дөньядан иман белән үтеп китеп, киләчәктә вәгъдә иткән җәннәтләреңә дә турыдан-туры хисапсыз кереп, я Раббым, синең йөзеңне, дидарыңны күрүебезне насыйп ит. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһу акбар. Аллаһ Тәгалә кабул итсен.